Мен Акчарлар журналисты Улым Балтач районының Күскән авылында. Әлеге халык үзенең активлыгы белән аерылып торалар, менә бүген җыелганнар. Сүз шушы башлангыч мәктәпне бара 2011 елда япканнар. Әлегә кадәр халыгының ничек ябылганын белми, һәм шул гомердән бирле аны ачу өчен көрәш алып бара. Бездә шул бәбәйләр. Безгә кирәк мәктәп. Буларга менә балалардан котылу чарасын эзләргә кирәк. Гыйльмуллина Халисә булам. Гыйльмуллина Халисә. Ике укытар менә. Өйдә. Динем белән сәлам алейкум. Берсе 4 яшьтә, берсе 2 Бу мәктәп нихәдә аласың? Әйдә килеш утырабыз. Алар хәзер мәктәпкә барып Мәктәпкә бара башлый. Асылда менә автобуска уятып җибәреп буламы ул кичкенә баланы? Минем менә мен хәтле генә кызы. Усым шунда китәр бирә алмай җаным. Мәктәп андан мәгачәсе булса. Ничә километр арасы авылларның? 20 километр. Барысына аныклар, гомумән сез авылның шул киләчәге өчен инде борчылы. Менә безнең балалар менә миндә сөйлим әлеме. Мәктәптә укыдылар, безнең Михаил Җанфамина булам. Равшания укытты менә безнең балаларны укыткан чакта Равшания булды. Безнең бу мәктәп теге хәзер бит инде бөтен кешегә дәгән мәҗбүри эш эшләтеп акчасын үтен табырга дигән закон инде ниләргә документлар тагын катып куялар. Мәктәпләрдә ниләр дә шулай итеп. Равшания безнең балалар шунда алып барып театрлар, концертлар куйдырып, җәй буе бөтен район буенча йөриләр иде. Бөтен район буенча мәктәпнең тактасында теге бездәгечә такта түгел инде. Паласлар мәхәлләләрендә дә бөтен мәктәпне Равшания балаларның пешерде. Шунда күргән нәрсәләрдә шулай дип үзә биши. Балаларны да яхшы укытты. Ул вакытта мәктәпне бетергәндә 11 бала иде. Әле менә кайсыдыр мәктәпләргә яттыра, бер балалы мәктәпләрдә эшләп килде. Менә бөтен нигә данлыклы бөтен район Эшләр буенча данлыклы Равшания иде менә ул вакытта. Мәктәпне япкан чорда инде эшләүчеләр күп. Нормада. Ябылып китте инде ул. Менә шул чорда яптылар. Гүрләп эшләп торган вакытта менә үткән ел безнең килегә балалар уны дисантка йөриләр. Ничә бала диделәр? 20 бала. Дисантына йөри килеш бура ул безгә караганда бер йөрәме. Күскәннәр төшә балалар дисантка төшә. Янда быелгыдан ниләрне белмим. Безнең дисантта юк иде. Авылда шул 19 бала бит ул мәктәпкә укырга керә.